Республика прокуратурасы һәм Роспотребнадзор оешмасы балалар бакчаларында, мәктәпләрендә туклануны оештыруны тикшерде. Хәзерге вакытта республикада 2000-гә якын балалар бакчасы, 1400 мәктәп исәпләнә. Ел башыннан Татарстанда балалар күпләп агылану очраклары булмаган. Шул ук вакытта күзәтчелек ведомстволары хезмәткәрләре балаларның туклануын оештыруда күп кенә хокук бозуларны ачыклаган. Аларның күбесе санитар режимны үтәмәү, азык-төлекне саклау шартлары һәм вакыты белән бәйле. Яңа Шишмә районы балалар бакчаларының берсендә яраклылык вакыты чыккан сосискалар ачыкланган. Ә Югары Стан районында мәктәпкәчә яшьтәге балаларга куллану вакыты чыккан катык бирелгән. Шуңа охшаш хокук бозулар Казан, Чаллы, Түбән Кама, Алексеевский, Питрәч, Спас, Тукай һәм Аксубай районнарында теркәлгән. Тикшерү нәтиҗәләре буенча прокуратура 300 гариза керткән, санитар-эпидемиологик нормаларны бозу буенча 44 административ эш кузгаткан.